Шаян ТВ-ны қара, болырсың ең шап бала. Нәқ шулай яңғыры біздің каналабыздың слоганы. Бүгін біз сіздің білен ақыл батыл тапшыруында ең ақыллы, ең білімді, ең қызықсынышан балаларына белгілеу бізіне давам етеміз. Һәм бізде бүгін Ғадел һәм Зәринә. Исәнмісіз? Исәнміз. Сіздің білен танышасыбыз келен. Ғадел, бірінші сенің білен танышайық. Сіз сеңа. Мен Закиров Ғадел. Мен 121-ші лицейнің 7-ші сыныфында білім алам. Мен футбол белән шөгыльләнәм. Шулай ук рәсем ясарга яратам. Җәй көне футбол уйнарга, кыш көне хоккей уйнарга яратам. Минем яраткан дәресләрем ул алгебра, татар теле, әдәбият һәм физкультура. Димәк, син безнең өчен спортчы. Әйе. Бик яхшы. Һәм инде без сиңа бүген уңышлар телибез. Рәхмәт. Хәзер Зәринә белән танышабыз. Минем исемем Зәринә. Мин 121-нче лицейның 7-нче сыйныфында белем алам. Тимер аяк спорты белән шөгыльләнәм. Мин үземне бик актив кеше дип саныйм. Олимпиадаларда, конкурсларда, конференцияларда катнашырга тырышам. Минемчә, бөтен фәннәр дә кирәкле, чөнки без алар белән киләчәктә тормышта очрашабыз. Гомумән, мин үземнең теләкләрне тормышка ашырга тырышам. Бүген синең теләгең нинди? Әйтәләр бит, иң мөһиме катнашу, җиңмәсәм дә кайфым төшмичәк. Димәк, синең бүгенге теләгең шундый. Әйе. Ярый, икегезгә дә уңышлар телим. Бик күңелле, бик актив егет-кызлар икәнсез. Инде тапшыруны моңарча караганыгыз бардыр? Бар. Бар. Ышанамсың? Әйе. Ярый. Алда катнашкан егет-кызлар кебек, сез дә актив буласыз дип өметләнеп калам. Безгә сезнең белән күңелле уенны әйдәгез башлыйбыз. Әйдәгез. Акыл батыл тапшыруның беренче турына аяк атлыйбыз. Кагыйдәләр белән сезне таныштырып туру кирәкмидер, ләкин шулай да исегезгә төшереп үтәбез. Бу турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгырый. Һәр сорау яңгырагач, ничә балл белән бәялисез, сез үзегез үк бәялисез. Яме? 0-дан алып 10-га кадәр үзегезгә барып куясыз. Әгәр дә инде бирелгән җавап вариантлары арасында берсен дөрес итеп сайлыйсыз икән, бу балл сезнең үзегезгә була. Әгәр дә юк икән, балл сезнең исәптән алыначак. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Сез әзерме? Әйе. Әйе, әйдәгез. Беренче сорауны укыйм. Кайсы хайванны шүл карабы дип атыйлар? Беренче булып бу сорауга Зәринә җавап бирер. Зәринә, ничә балл белән бәялисең бу сорауга җавабыңа? 7. Шүл карабы дигән терминны аңлыйсыз инде нәрсә икәнен? Әйе. 7 балл уйнатабыз Зәринә. Ғадел ничә балл? Тоже 7. Шулай ук 7 балл. Ярый. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Дөя, фил, көңгөрә, арыслан, антилопа, зебра. Димәк, шүл карабы дип нинди хайванны атыйлар? Зәринә? Минем җавап дөя. Димәк, синеңчә дөяне шүл карабы дип атыйлар. Әйе. Гадел, синең фикереңчә? Минем дә җавабым дөя. Дөя, чыннан да шүл карабы дип дөяне атыйлар. Ник дөрес, афарин, кызлар, егетләр. Дәвам итәбез. География белән сезнең дуслыгыгыз ничек икән? Булай. Бик яхшы түгелме? Юк. Менә киләсе сорауыбыз география өлкәсеннән. Һәм тулырак әйтсәк, илләр буенча һәм илләрнең әлемнәре, флаглары буенча булачак. Бу сорауга беренче булып Ғадел җавап бирәчәк. Игътибар белән сорауны тыңла. Кайсы ил флагында өрәңге яфрагы сурәтләнгән? Исегезгә төшердегез илләрнең флагларын. Әйе. Бу сорауга җавабыңны ничә балл белән бәялисең? 10 балл. 10 балл. Яхшы, Зәринә, Мин тоже 10. син бит географияны начар белән дигән идең. Флагларны мин Беләсең. Әйе. Ярар, хәзер тикшерәбез инде. Ничек беләсез икән? Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Төркия, Австралия, Канада, Япония, Дания, Бразилия. Кайсы ил флагында өрәңге яфрагы сурәтләнгән? Канада. Канада. Нинди төстә итеп сурәтләнгән? Кызыл. Кызыл, нәкъ синең шарфың шикелле. Шулай бит?
Зәринә ничек уйлый? Мин Адель белән килешәм. Ничек кенә булмасын, бу сорауга сез бик дөрес, хәтта артыгы белән җавап бирдегез. 10 балл һәр кайсыгызга да. Фәрит, дәвам итәбез икенче сорау. Габдулла Тукайның «Кызыклы шәкерт» шигырендәге Макмайның исеме. Зәринә, бу сорауга беренче ул син җавап бирәсең. Ничә балл белән бәялисең? 10. Габдулла Тукайның иҗатын беләсең димәк. Әйе. «Кызыклы шәкерт» шигырен беләсеңме? Әйе. Яхшы. Гаделә син? 10 балл. Син дә 10 балл. Әллә шигырны сөйләп күрсәтәсезме? Юк, мин аны бик әйбәт белмим. Әйдәгез мин беразына. Әйдә сөйләмәдә. Әйдәләк бай ирән син, арт аягың белән тор. Аума, аума, туп-туры тор, төз утыр, матур утыр. Гадел шынап та беләсең икән. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. «Кызыклы шәкерт» шигырендәге Макмайның исеме ничек? Сарбай, Карабай, Акбай, Актырнак, Кара борын, Актуш. Бик матур исемнәр монда. Этләр өчен, күчекләр өчен. Зәринә, синеңчә? Минемчә, «Кызыклы шәкерт» шигырендә төп герой Акбай. Төп герой Акбай дип саныйсың син, ягъни Макмайның исеме Акбай. Акбай. Гадел? Мин дә Зәринә белән килешәм. Килешмичә син бит шигырьне укып бирдең безгә. Афәрин, һәрберегезгә дә 10 балл. Шулай итеп бездә әлегә тигезлек, икегездә дә 27 балл. Бик яхшы уен бара безнең. Киләсе турларда шундый күңелле һәм җиңел булыр дигән өметтә калабыз. Акылбазу тапшыруны икенче турын башлыйбыз. Бу туры китер дип атала. Сездән сорыйсым килә. Сез интеллектуаль уеннар уйнарга, эрудитлар өчен уеннар уйнарга яратасызмы? Бик. Ниндиләрне уйныйсыз? Тамчы шоу. Без анда даже катнаштык Адель белән. Адель белән уйнадык. Әйе. Ярар. Тагын Гаделгә нинди уеннар ошый? Миңа «Кто хочет стать миллионером?» «Я могу». «Кто хочет стать миллионером» тапшыруында сорауларга җавап биреп караганың булдымы? Әйе. Белеп барасыңмы? Ну, бераз. Әнә безнең Акылбазу тапшыруы бит инде хәзер 3 ай эфирга чыга. Һәм инде хайран гына укучылар бездә катнашып киттеләр. Сез инде бу тапшыруны карадыгыз. Сорауларга җавап биреп караганыгыз булдымы биремнән үтеп? Әйе. Әйе. Һәм ничек? Кайбер сорауларга җавап таба алмадым. Булай бөтенсендән белә идем бер. Белгән кебек инде. Ярар. Әйдәгез икенче турыбызның биреме белән танышыйк. Сезгә беренче баганада күренекле шәхесләр язылган булачак. Икенче баганада аларның һөнәрләре. Ләкин алар буталган. Сезгә димәк, күренекле шәхеснең нинди һөнәргә туры килгәнен белергә кирәк, әйтеп бирә кирәк булачак, яме? Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә 1 балл куела. Хәзер әйдәгез мин сезгә тәкъдим итәм безнең күренекле шәхесләребезне. Фәрит Бикшәнтәев, Салих Сәйдәшев, Резидә Вәлиева, Бакый Урманчы, Зилә Сөнгатуллина, Туфан Миңнуллин. Менә безнең шәхесләребез. Хәзер һөнәрләргә тукталыр. Рәссам, скульптор, булар икесе бергә, драматург, җырчы, композитор, шагыйрә, режиссер. Җавап вариантлары арасында инде сезгә әйтеп тора торган сүзләр бар. Шуңа игътибарлы булыгыз. Гадел беренче булып җавап бирәчәк. Гадел, ничек уйлыйсың, әйдә? Кемнән башлыйбыз? Әйдәгез Бакый Урманчы. Бакый Урманчы, синеңчә ул? Ул рәссам, скульптор. Аның бер төрле иҗат иткән әсәрен беләсеңме? Юк, белмим. Ярар. Аңлатамы? Аннары Резидә Вәлиева, ул шагыйрә. Аның шигырьләрен беләсеңме? Искә төшәлмим. Бәлки ул шагыйрә түгелдер, композитордыр. Юк, шагыйрә. Шулай дип уйлыйсың. Ярар, дәвам итәбез. Аннары Зилә Сөнгатуллина, ул җырчы. Фәрит Бикшәнтәев, режиссер. Кайдагы режиссер ул? Әйтәсеңме? Галиаскар Камал театрының баш режиссеры. Ул актер түгелме ни? Актер да, режиссер да, педагог. Педагог та хәтта. Ярар. Салих Сәйдәшев, ул композитор. Ул Туфан Миңнуллин. Туфан Миңнуллин, ул драматург.
Драматург. Biz senin cevaplarını kabul ettik. Dürüst mü, yok mu? Qaysısı dürüsttür, ikili qaysısında yolğuştun? Onların biz Zarina'nın cevabından sonra biliriz. Min Adel bilen kilişem. Şundan da Ferid Bikçantayev ul rejissör. Seydaşev ul kompozitör. Rezida Valiyeva kim? Rezida Valiyeva ul şaire. Yaxşı. Baki Urmanchi ul skulptor ham rassam. Hayır. Kamalanda. Zila Singatulina. Zila Singatulina ul bizni jirshi. Yaxşı. Hayır. Ham min Farid Tufan Mingnulin. Tufan Mingnulin ul bizni dramaturg. Dramaturg. Tufan Mingnulin'in birer eserini aytib bera olasizmi hozirgina? Eldirmişte eldirmeye. Hayır, bik tanılğansa Eldirmişten Elmender, Aniler Hambebiler, Avlati Akbay, şulay bit. Ferid Bikçantayev indi ol bizning Alyaskar Kamal ismindagi Tatar davlat drama ham komediya teatrindagi shunaqda bosh rejissyor. Men sizni bu torga tirishgandim, lekin kelib chiqmadi. Salih Saydashev indi ol bizning tanilgan kompozitor, biz uning kuylarida, asarlarida tinglab o'sdik, ham allada tinglaymiz, shulay bit. Rezida Valiyeva indi tanilgan shoira, bolalar shoirasi. Baki Urmanchi indi ol bizning rassam, skulptor. Zila Singatulina jirshi, opera jirshisi, Tufan Mingnulin tanilgan dramaturgani endi aytdik. Farid 6 ball har qaysig'izga da. Üçüncü turu bizning birinchi tur bilan o'xshash, lekin bu ishlarda sizga durust bo'lmagan, javobga to'g'ri kelmagan javob variantdan saylash kerak bo'ladi. Shularga ballarni 18 qo'yasiz, 0dan olib 10 ga qadar. O'shlar bilan birinchi turni bek yengil bilan o'tamiz. Siz hazırmı? Hayır. Alaysa Zarina sendan boshlaymiz. Birinchi so'rov. Tatar xalq oshlari. Shulay deb yong'irib. Birinchi so'rovimiz oshlar yaratasizmi? Narsalar yaratasizmi? Yaratganingizni. Ishposhmoq, qistabay, ilish. Sen shinabda tatar xalq oshlarini yaratasizmi ekan bet? Zarina, bu so'rovga javobini necha ball bilan berasiz? 10 ball bilan qadalasi. Menda 10 ball. Yaxshi. Javob variantlarini taqdim etaman. G'ibadiya, ba'ursak, qistabay, shakshak, qo'sh tili, shi. Zarina, javob berasiz. Menimcha, bu so'zlar orasida shi degan so'z ortiq. G'adil demak sen Menda Zarina bilan kelishaman. kelishasan. Shunlab da shi deb javob berish kerak edi bu savolga. G'ibadiya, ba'ursak, qistabay, shakshak, qo'sh tili bu endi bizning yuzuq qo'shin tatar xalq oshlari. Afarin, ikkinchi savolga ko'chamiz. To'pli sport o'yinlari. Mana sportchi siz ikkingiz bir sportchilar, birigiz xokkeychi, futbolchi, birigiz temir oyoq tosh o'ynaydi. Bu savolga endi siz tag'in da yengillik bilan javob berasiz deb ishonib qolaman. G'adil, sendan boshlaymiz. Necha ball bilan berasiz? 10. Yaxshi. Zarina, sen Menda 10. 10 ball o'ynatamiz. Bek yuqori ballar. Javob variantlari: basketbol, voleybol, fextovaniya, futbol, gandbol, suv polosi. Mening javob fextovaniya. Fextovaniyada top bilan o'ynamanglar. Ayy. Yarar. Sening javobini qabul etdim. Zarina, Menda Adel bilan kelisham. Bunda fextovaniya ortiq so'z. ortiq javob. Basketbol, voleybol, futbol, gandbol, suv polosi bular barcha to'pli sport turlari. Ya'ni fextovaniya chinakam qilich bilan o'ynalatilgan, kurashatilgan sport turi. Afarin, qizlar, yigitlar, bek yengil borasiz. 3-so'rovga ko'chamiz. Ish qurollari. Zarina, sen birinchi javob berasan, necha ball bilan beraysan? 10. Afarin. Menda 10. G'adilda 10 ball qo'yam. Javob variantlarini taqdim etaman. Bolta, sho'kish, o'tirgi, pishqi, sibizg'i, ishqi. Bu jarayonlar orasida ish qurollari. Demak, biz sizning ortiq javob variantini saylaymiz. Zarina, sening shamanda ortiq javob Sibizg'i. sibizg'i. U ish qurolina kirmaydi Yo'q, sen. kirmaydi. Yarar, amina G'adil necha o'ylaydi? Mening javob sibizg'i. Sibizg'i bilan sizg'irtib ish ishlab bo'lmaydi Ayy. siz. Yarar, hokkeydagi sudyalarga, futboldagi sudyalarga biz shulay deb aytirmiz.
Хөкемдарларга сыбызгы ул сезнең эшкыялыгыз түгел. Шунлыктан бу сорауга нәкъ шулай дип җавап бирергә кирәк иде. Афәрин, кызлар, егетләр. Кызлар, егетләр, бездә абсолют тигезлек. 2 тапшыру рәттән без 4нче турга тигезлек белән керәбез. Гадел, мәктәптә син нинди билгеләргә укыйсың? 4-5 билгеләр. Ярар. Менә хәзер без 24нче турга кирдек. 4нче турны беренче булып синең белән уйнаячакбыз. Миннән сиңа 10 сорау булачак. 10 сорауга тиз арада җавап бирергә кирәк. Әгәр дә инде белмисең икән, белмим, алга таба дип әйтәсең. Һәр җавабың өчен сиңа 1 балл куела. Бәлки син яхшырак уйнап, Зәринәне артта калдырырсың. Бәлки киресенчә начаррак уйнап, үзең артта калырсың. Шуңа күрә игътибарлы бул. Сорауларга тезне җавап бирергә кирәк, әйме? Сораулар авыр түгел. Ярар. Башладык. Сыер баласы ничек атала? Тана. Бызау, дөрес түгел. Кәбестә, кишерчегендер, булар нәрсә? Яшелчә. Дөрес. 14-не 7-гә бүлгәч ничә була? Җавап. 2. Дөрес. Альбатрос ул нәрсә? Диңгез кошы. Дөрес. Кисемтән ничә яктан шикләнгән була? 2 яктан шикләнгән. Дөрес. Энәсе бартыга алмый. Ул нәрсә? Кирпе була ул. Әни сүзе күплек санда ничек була? Әниләр. Дөрес. Кешенең ис сизү органы. Борын. Дөрес. Бүре кайда яши? Урманда. Дөрес. Йомшак сүзенең антонимы? Каты. Дөрес. Бик яхшы, син 8 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин. Зәринә, инде синең белән 4нче турны уйнарга җиттем. Үзеңә нинди бәя бирер идең бүген уйнаганнарыңа? 10 бал. 10 балл куйыр идең. Афәрин, ярар. Хәзер менә тагы 10 балл эшләү мөмкинлеге бар. Шуңа күрә сиңа мин сораулар бирәм. Синнән тиз арада җавап. 3 секунд вакыт бирелә сиңа. Уйлап тормасаң да була, чөнки сораулар бик җиңел. Бер җавап бирсәң 1 балл. Белмисең икән сорауга җавапны, белмим, алга таба дип әйтәсең. Сөйләштекме? Киттек. Тавык баласы ничек атала? Шиби. Дөрес. Карбыз, слива, виноград булар нәрсә? Җиләк җимешләр. Дөрес. 4-кә 1-не тапкырлагач ничә була? 4. Дөрес. Гепард ул нәрсә? Хайваннар. Дөрес. 1 сантиметрда ничә миллиметр бар? 10. Дөрес. Алгы тәпие кыска, чабарга ул бик оста, ул нәрсә? 1. Турас алгы. Алгы тәпие кыска, чабарга ул бик оста. Ат. Дөрес түгел, куян. Песи сүзендә ничә аваз бар? 4. Дөрес. Кешенең тәм сизү органы? Тел. Дөрес. Кайсы бөҗәк чәчәктән бал җыя? Балкырты. Дөрес. Батыр сүзенең антонимы? Куркак. Синең дә 8 сорауга дөрес җавап булды. Сез шулай абсолют тигезлектә. Егетләр, кызлар, менә уеныбыз ахырына якынлашты. Сез бик шәп уен күрсәттегез, бик күп беләсез икән, ләкин җиңел сулап куймагыз. Сезнең туплаган балларыгыз буенча без сезне тагын 2нче турга да көтеп калабыз. Шуңа күрә укыгыз, өйрәнегез, белемегезне арттырыгыз. Киләсе шушыларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Сезнең дә минем шикелле күп баллар аласыгыз килә икән. Сезгә шулай күп укырга кирәк, әзерләнергә кирәк. Аннары китаплар укырга кирәк. Телевизордан караганда бик кызык иде. Монда килгәч тагын да кызыграк. Гомумән, миңа бик ошады. Соңгы 2 уен нәтиҗәләре белән сөендерә. Бүгенге катнашучыларыбыз Гадел һәм Зәринә 71 балл туплап, 1нче баскычка күтәрелә. Бәйгебез чыннан да кыза. Лидерлар алышынып тора. Ә менә азрак балл туплаган катнашучылар кызганыч турнир таблицасыннан төшеп кала. Киләсе атнада, ягъни 6 февральдә, Гүзәл һәм Әдилә исемле кызларның уенын күзәттербез.